Мәсет авыл бидәге тибет. Кайһы бер төбәктәрдә Аллаһ йортлары нәкъ менә шул авыл бидәге булудан әллә ни ерак китә алмай. Асылда бикле тора. 5 вакыт намазга мусулмандарды ялган, шуның өстәвенә дин һавагы укытылган мәсет, ул инде кушы бидәк кенә түгел, авылды хак юлга өндәүсе, әдәп-әхлак нигезләрен йөрәкләргә һеңдерүсе рухи көстә. Раббыбызга мең шөкер. Уның ризалыгы өсөн тырышкан фидакарьләр һәр ердә лә бар. Шу исәптән Каридел районы Магинск авылындала. Бына бүген был гыйбадәтханала Вәли хәзрәт Нурисламов кыздардың тәҗвиден тикшерә. Әл-Фатиханы дөрес укырга өйрәтә. Алхамдулиллаһи раббил аламин. Магинск мәсете урман хуҗалыгы авыл халкы көсе менән 2007 елда төзелеп бетә. Асылган көннән 15 ел дәвамында имам хатиб өчен авылдашларының һөйләү буенча бик һәләтле һәм белемле иҗади карашлы Рамадан хәзрәт Амуртаков алып барды. Хәзрәт былтыр көз айында Өфөгә күскәс, был яуплы вазифа мәхәлләнең иң әүдем азагы Вәли Миргали улына ышанып тапшырыла. Ул егәрле эшкуар, Рәсәй Ислам университетында белем ала. Иңенә өстәлгән яуплылыктан баш тартырга башыма ла инмәне. Ният дөрес булһа, барыһына ла өлгөрергә мөмкин. Бәрәкәтен, ярдәмен биреп тора Раббыбыз, дип елмаеп куйды хәзрәт. Монда авыл булган Мускилдә авылның мәсҗиде булган, аның имамы Арслан Гали хәзрәт булган. Павловская ГЭСны төзегәс, су күтәрелде, авылны күтәрделәр. Мәчеттең исеме Максуда инде. Максуда спонсорның инәсе була инде. Имам итеп Рамазан хәзрәтне куйдылар, Хилимне хәзрәт бик Амурзаков. Бүтән халык, нинди мусульман халык яшәй авылда. Шулар белән сөйләшеп, һәрберсе белән сөйләшеп, монда китергә. Шундай максат бар инде. Балаларына берәмләп сөйләшәм инде. Сакырга, үрәтергә, аларны үрәтергә кирәк инде. Китергә кирәк инде. Аларны безнең будущее. Даже бу җаназаны үткәрергә, дөрес үткәрергә, аларны үрәтергә кирәк. Иң беренче инде әдәп кешегә күрсәтергә инде, мусульман кеше үзенең әдәбен күрсәтеп, бу мусульман шундый икән дип, мусульман шундый яхшы кешеләр икән дип, шулай ышанып билсеннәр. Иншаллах, Алла үсә килер. Ничек дингә килдегез? Элгәре картатайларыбыз бар иде. Гыйлемне иделәр, матур итеп Кур'ан укыйлар иде. Аларның Кураннарын тыңладык, ишеттек. Совет заманында дәресләр рөхсәт итмиләр иде бирегә. Шул җаназага барып шунда тыңлай идек. Кур'ан ашлары үткәрәләр иде. Шундай матур гына Кур'ан укыйлар иде. Шунда картатайм белән, мин үземне картатайм белән йөреп шулай итеп алдым. 90 елларда намазга бастыгызмы? Шул вакытта ураза тота башладым. Шул вакытта намазга баса башладым Сибайда инде. Бүгенге көндә бушка үтмәне. Коръән буенча бирелгән хабактан һуң кызлар Өфөннән килгән кунак Ләйсән Бәхтиева менән төп гыйбадәттең фарыз һәм сөннәт шартларын искә төшерде. Иң беренчеһе ул ният. Ният, ягъни менә без намазлыкка баскач та ниндәй намазны үтәргә дип без шундай ният белән басабыз. Тел менән әйтү ул тик сөннәт булып санала. Ягъни тел менән әйтмәһәгез дә, күңелдә булһа, шул җитә. Аңлашылдымы? Аты кемдер менә мин тел менән әйтмәнем, димәк минең намазым дөрес түгелдер дип шикләнә башлай. Улай түгел. Һез бит инде менә бушка тормаганыгыз. Һез намаз укырга дип торганһыгыз. Шуннан һоң ниятте менә әйтәһегез, мәсәлән, мин иртәнге намазның фаразын яки иртәнге намазды дип әйтергә була укырга яки үтәргә ният кылдым. Алла Тәгалә ризалыгы өчен тегегез дә кулды күтәрәһегез. Кулды менә катындар тик менә ошо получа яуранга тиклем генә күтәргә. Булай күтәрмәйбез. Булай ирдәр күтәрә. Ошога тиклем күтәрәһегез дә и
күкрәгегә һалабыз. Макинскида ла башка авыл калларыбызда ла ошондай яктылык утрауҙары, манаралы йорттар, мәсеттәр һәр ваҡыт балҡып, үҙенә саҡырып, йөрәктәребеҙҙе гелән рухи яңырышҡа һәм үҫешкә әйҙәп кенә торһон ине. Иншаллах.